Светлана Инькова 2012 елда Гулькин авыл җирлегенә җитәкче булып килә. Җаваплы хезмәт каршында югалып калмый, туган якның иң ерак почмагына кадәр белеп эшли. Андагы һәр йортны, авылның һәр кешесен белә. Светлана Инькованың эш урыны Гулькинның үзәгендә, җирле мәдәният йортында урнашкан. Янәшәдә генә үзе яратып эшли торган Палан Чуаш фольклор ансамбле. Палан Чуаш телен, халыкның гореф-гадәтләрен саклап калган, күп еллар дәвамында үзенең милли җырларын бүләк итүче коллективларның берсе. Светлана Инькова күп еллар дәвамында шушы ансамбль белән җитәкчелек итә. Шунысы игътибарга лаек, җирлек башлыгы ярдәме белән уку елыннан авыл мәктәбендә чуаш теле укытыла башлый. Дәресләр башлангыч сыйныф укучылары өчен атнага 3 тапкыр укытыла. Авыл халкының, җитәкченең тырышлыгы юкка булмый. Эш нәтиҗәсе Татарстан халыклары ассамблеясе утырышында билгеләп үтелә. Светлана Инькова ел саен уздырыла торган Ел хатын-кызы, Ел ир-аты, хатын-кыз карашы республика бәйгесендә катнаша. Хатын-кыз лидер номинациясендә җиңүгә ирешә.